Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты. Студияда Лина Хасеншина. В течение ближайшего времени будет поставлять нам еще дополнительно 10 троллейбусов. Әлбәттә, җәмгыять транспорты проблемасы ничек хәл ителә? Кырыгалдарлар йокламый, халык алдануын дәвам итә. При этом свидетельство о рождении или смерти формируется автоматически и поступает в личный кабинет. Туу һәм үлем турында медицина таныклыклары электрон рәвештә формалаштырыла. Бүген Әлмәтнең кайбер микрорайоннарына салкын су бирү туктатылды. Моның сәбәбе Сургут урамындагы Татнефть компаниясе автотранспорт предприятиесе янында су турбасының тишелүе. Нәтиҗәдә 1-нче, 2-нче, 3-нче, 3-нче В, 4-нче В Көнбатыш капка, Яшьлек, Алсу, Приозерный, Зона Д, Техснапның Репин урамында яшәүчеләр сусыз калды. Су шулай ук Агропоселокта, Бигәштә, Красноармейкада һәм Кәләйдә дә булмаган. Халыкның суга ихтыяҗын каплау өчен көн дәвамында чиратлашып суны цистерналарда китереп тордылар. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов үзенең телеграм-каналында узган чираттагы туры эфирда Апапат акционерлык җәмгыятен шәһәр юнәлешенә хезмәт күрсәтүне туктату турындагы ситуацияга аңлатма бирде. Туры эфирда күтәрелгән бу һәм башка актуаль темалар турында алдагы материалда. Начинаю еженедельный эфир. Традиционный. Әлмәттә җәмәгать транспорт өлкәсендә кризис күзәтелә, әмма вазгыять гади булмаса да, шишерешсез калмаячак дип белдерде район башлыгы Тимур Нагуманов турыдан-туры эфир барышында. Узган атнада Әлмәт автобусларсыз калды. Бердән-бер ташучы Апапат бер яклы тәртиптә халыкка хезмәт күрсәтүне туктату турында игълан итте. Район башлыгы билгеләп үткәнчә, хәзер Әлмәт троллейбусы идарәсендә маршрут шелтәре көчәйтелде. Өлеше транспортта планлы һәм капиталь ремонтлау шикләнде. Барлык машиналарда чыгу урыннарына күчте. Шулай ук шәһәрдә пассажирлар йөртү өчен газель машиналары җәлеп ителде. Әлмәт хакимияте тагын өстәмә техника җәлеп итү вариантларын эзли. Тимур Нагуманов транспорт белән хәл уңай якка үзгәрер дип өмет белдерде. По сути, у нас сейчас стоит задача продолжать автобусные и троллейбусные перевозки в городе. Автобус һәм троллейбус йөртүләрен дәвам итү. Моннан тыш, бездә күптән түгел бәйге узды һәм тәэмин итүче билгеләнде. Ул якын арада тагын 10 троллейбус белән тәэмин итәчәк. Аларны 4-се автоном, 6-сы кыскартылган автономияле. Бу троллейбуслар өстәмә рәвештә сафка басачак. На укороченном автономном ходу эти троллейбусы дополнительно встанут в строй. 1 апрельдән санитар экологик 2 айлык башланды. Ул 31 майга кадәр дәвам итәчәк. 23 апрельдә һәм 14 майда шәһәр һәм район өмәләре планлаштырылган. Бу чорда юл хезмәткәрләре юлларны пычрактан һәм тузаннан чистартачак. Урамнарда дымлы чистарту уздырылачак. Идарәче компанияләр элек җыелган карны чыгаруны төгәлләячәк. Ишек алды территорияларын чүп-чардан чистартачаклар. Все учреждения и предприятия города и района обязаны соблюдать чистоту на своих территориях. Шәһәр һәм районның барлык учрежденияләре һәм предприятиеләре үз территорияларын чисталыкта сакларга тиеш. Шулай ук бер моментны ачыкларга телим. Быел без бордюрларны һәм агачларны акламыйбыз. Барлык белгечләр тарафыннан бу мәгънәсез, кирәкле булмаган чара дип танылды. Всеми специалистами это признано бессмысленным, совершенно ненужным мероприятием. Эфирның икенче өлешенә «Мы в ответе» хәйрия фонды җитәкчесе Елена Баранина кушылды. Ул үзенең эшчәнлеге турында сөйләде. Аларның фонды инде 2 ел эшли. Алар закон кысаларында шәһәрне сугбай хайваннардан гуманлы арындыру буенча эш алып баралар. Аларның төп максаты кешеләрне хайваннар белән янәшә яшәргә өйрәтергә, җаваплык дәрәҗәсен күтәрергә, ә хайваннарны кешеләр өчен куркынычсыз ясарга. Выставочные животные, там, судословность хорошая. Яхшы шәҗәрәле, үрчетү хукукы белән булган хайваннар үз нәселләрен дәвам итәчәкләр. Ә нәсел кыйммәтләре булмаган һәм үрчетү өчен тумаганнарны стерилизацияләргә кирәк. Ә кешеләргә моның ни өчен мөһим булуын аңлатырга кирәк. Их нужно, конечно, стерилизовать. И людям объяснить. Елена Баранина билгеләп үткәнчә, стерильләштерүнең хайван өчен файдасы күп. Бу операциядән башка сугбай хайваннар проблемасын хәл итеп булмаячак. Оля Байрамалова, Алсу Нуриева, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 2022 елның 1 мартыннан башлап туу һәм үлем турында медицина таныклыклары электрон рәвештә формалаштырыла. Шуның белән бергә туу һәм үлем турында бердәм федераль реестр булдырылды.
Бердәм федераль реестрны сәламәтлек саклау министрлыгы алып бара. Ведомствода аңлатуларынча башта барлык мәгълүмат медицина оешмалары тарафыннан сәламәтлек саклауның бердәм дәүләт мәгълүмат системасына кертеләчәк. Аннан мәгълүмат автомат рәвештә граждан хәле актларын теркәү буенча бердәм дәүләт реестрына Росстат һәм башка ведомстволарга керәчәк. Шулай итеп, хатын-кыз яңа туган балага медицина таныклыгын бала тудыру йортында ук алачак. Документ дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетка кертеләчәк һәм автомат рәвештә гражданлык хәле актларын теркәү органнарының мәгълүмат системасына җибәреләчәк. Шуның аркасында гражданлык хәле актларын теркәү органнарында бала туу турында гадәти таныклык формалаштырыла. При этом свидетельство о рождении или смерти формируется автоматически и поступает в личный кабинет родственников или родителей. Гражданнар шулай ук дәүләт хезмәтләре порталындагы шәхси кабинетта үлгән туганнарының үлүе турында электрон медицина таныклыкларыннан файдалана алачаклар. Моннан тыш анда беркая да тәкъдим итәргә кирәкми. Граждан хәле актларын теркәү органнарының мәгълүмат системасына документ автомат рәвештә кайтарылачак. Шуннан соң кешенең үлем факты теркәләчәк. Медицинский Туганнары үлүе турында медицина таныклыгын шулай ук дәүләт хезмәтләренең шәхси кабинетында алачаклар. Ә менә үлем турында билгене кәгазь йөртүчегә ясау өчен граждан хәле актларын теркәү органнарына мөстәкыйль рәвештә килергә кирәк. делать самостоятельно. Туу яки үлем турында электрон документларны сез һәрвакыт дәүләт хезмәтләре порталының шәхси кабинетына бастырып чыгара аласыз. Мөхир белән таныклау кирәк булган очракта граждан хәле актларын теркәү органнарына мөрәҗәгать итә аласыз. Алсунуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Килеп туган икътисади вазгыятькә бәйле рәвештә республиканың салым инспекцияләрендә салым түләүчеләрдән кире элемтә мониторингы буенча бизнеска һәм гражданнарга ярдәм чаралары буенча тәкъдимнәр әзерләү буенча вазгыяти үзәк эше оештырылды. Россия федераль салым хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча 16 номерлы район ара инспекциясының ситуацион үзәге салым түләүчеләрдән бизнес куркынычлары турында килгән мөрәҗәгатьләрне көн саен күзәтеп тора. Барлык кергән мөрәҗәгатьләр анализлана, гомумиләштерелә һәм килеп туган шартларда системалаштыру һәм кирәкле ярдәм чараларын эшләү өчен Россия федераль салым хезмәтенең региональ вазгыяти үзәгенә җибәрелә. Икътисади һәм социаль проблемалар килеп чыгу куркынышы булганда, шулай ук финанс-икътисади эшчәнлек күрсәткечләре начарайган чакта оешмаларга һәм эшкуарларга үзәкнең координаторлары белән хезмәттәшлек итәргә киңәш ителә. Информацию о возникающих экономических рисках вы можете направить. Барлыкка килгән икътисади яктан куркыныч булган вазгыять турында мәгълүматны түбәндәге каналлар буенча җибәрергә мөмкин. Шәхси кабинетлар аша электрон рәвештә, федераль салым хезмәте сайтында федераль салым хезмәтенә мөрәҗәгать итү сервисы аша, кәгазьдә турыдан-туры салым органына яки почта аша, кайнар линия телефоны буенча 885 53 39 40 37. По почте, а также по телефону горячей линии 39 40 37. Полицияга көн сайын мошенниклык гамәлләреннән зыян күргән шәһәр һәм район халкыннан гаризалар килә. Алар тагын 4 әлмәтлене төрле суллар белән алдаган. Гомумән алганда җинаятьчеләр зыян күрүчеләрдән 400 мең сум акча урлаган. Әлеге фактлар буенча җинаять эшләре кузгатылган. 58 яшьлек әлмәтле банк хезмәткәрләре сыйфатыннан алданган. Зыян күрүче полиция хезмәткәрләренә аңа банкның куркынычсызлык хезмәте хезмәткәре белән танышкан билгесез кеше шалтыратуын аңлата. Әңгәмә барышында хезмәткәр зыян күрүченең исеменә тиз арада түләп бетерергә тиешле кредит рәсмиләштерүе турында хәбәр итә. Әлеге заемны түләмәс өчен һәм җинаятьчене ачыклау өчен мошенник аның рекомендацияларын үтәргә һәм башка банкта кредит рәсмиләштереп, акчаны янәсе куркынычсыз счетларга күчерергә тәкъдим итә. Ир банктан кредит рәсмиләштерә һәм мошенниклар хисабына 380 мең сум акча күчерә. Ул кыргалдарлар корбаны булуын аңлагач, ярдәм сорап полициягә мөрәҗәгать итә. Тагын бер Әлмәттә яшәүче 40 яшьлек хатын-кыз бушлай игъланнар сайтында 5000 сумга иске диван сатканда акчасыз кала. Хатын ялган сатып алучы җибәргән сылтама аша узып, аның картасыннан булган 10 мең сум акчасын югалта. 32 яшьлек ирне кыргалдарлар интим хезмәтләр күрсәтү тәкъдиме белән алдаган. Зыян күрүче интернет шелтәрендә интим хезмәтләр күрсәтү турында белдерү тапканы һәм күрсәтелгән номерга шалтыратуы турында сөйли. Аның шалтыратуына диспетчер хатын-кыз җавап бирә һәм хезмәт өчен алдан аванс күчерергә, шулай ук страховка түләргә кирәклеге турында хәбәр итә. Шуннан соң адресны күрсәтеп, SMS хәбәр җибәрергә тиеш булалар. Ир күрсәтелгән счетка 5900 сум акча күчереп, SMS хәбәр көтә башлый. Тик аның урынына тагын 5000 сум таләп итеп яный башлыйлар. Ир аны алдаганнарын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Әлмәттә яшәүче 21 яшьлек хатын-кыз күптән Таиландка күчәргә хыяллана һәм интернет шелтәрендә игъланга игътибар иткән. Кыз паблик администраторы белән языша башлый. Ир аңа яшәү белән яхшы эш табарга вәгъдә иткән һәм 40 мең сум күләмендә акчаны алдан түләүне сорый. Калган 40 мең сумны мөрәҗәгать итүче эшкә урнашканнан соң тапшырырга тиеш булган. Кыз 2 ай көтеп, эшен дә акчасын да көтеп бетерә алмагач, полициягә мөрәҗәгать итә. Барлык фактлар буенча да җинаять эшләре кузгатылган.
Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгы матбугат хезмәте искәрткәнчә, җинаятьчеләр арасында популяр алымлар берничә. Лотереяда турында хәбәр, бәләгә юлыккан туганнарны коткару өчен зур суммада акча сорау, дәүләт учреждениеларына мөһим документлар рәсмиләштерү яки булачак акча реформаларына бәйле рәвештә банкнотлар алмаштыру. Әгәр дә шундый рухтагы шалтырату яки хәбәр алсагыз, белегез, сезне алдарга тырышалар. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге матбугат хезмәтләре материалы буенча Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда Приезд в Татарстан – это реально большое для меня событие, это большая ответственность. Татнефть хәйрия фонды талантлар үстерә. Луч телеканалының «Меняемся к лучшему» 2 айлык проекты тәмамланды. Калабызның актив пенсионерлары бассейнда очрашты. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Татнефть хәйрия фондының төбәгебез халкының иҗади потенциалын үстерү юнәлешендә алып бара торган эше күп кырлы. Шуларның тагын берсе һөнәри осталарны үзебездә үстерү, тәрбияләү. Аның өчен дөнья күләм билгеле шәхесләрне Әлмәткә чакырып укулар оештыруда да матди ярдәм күрсәтелә. Чираттагы шундый очрашу Әлмәт музыка коллеятендә узды. Осталар һәм укучылар белән Рәдифә Нугманова очрашып кайтты. Татарстан нефтьчеләре төбәгебезнең мәдәният үсеше өчен лаеклы эшләрне һәрвакыт кертеп торалар. Бүген Әлмәт музыка коллеятендә бара торган мастер-класста шушы мөһим максатчан программаның бер этабы. Мира Марченконың исеме Россиядә генә түгел, дөньяда да билгеле. 40 елга якын хезмәт стажы булган Россиянең атказанган укытучысы фортепианода уйнарга өйрәтә. Аның дәресләрен алу өчен чит илләр алдан язылып чират көтә. Мира ханым онлайн дәресләрдә уздырырга вакыт таба, офлайн очрашуга да бик теләп килә. Иң мөһиме балаларның матурлыкка тартылырга, укытучыларның исә осталыкларын арттырырга теләге генә булсын, ди ул. Приезд в Татарстан – это реально большое для меня событие, это большая ответственность, потому что здесь всегда огромная аудитория. Татарстанга килү минем өчен һәрвакыт зур вакыйга, биредә зур аудитория белән каршы алалар һәм бу төбәкнең зур казанышы дияр идем. И говорит о неравнодушии, и дело не в моей персоне. Я думаю, что это вообще, так сказать, происходит здесь со всеми, кто сюда приезжает. Это очень хороший знак. Әлмәт музыка коллеятендә барган очрашу икенче халыкара фортепиано сәнгать академиясе кысаларында узатырган мастер-класс. Аны республиканың көньяк-көнчыгышы сәнгать мәктәпләре өчен Татнефть хәйрия фонды оештыра. Мы пригласили всех педагогов Юго-Востока Татарстана. Без республиканың көньяк-көнчыгышыннан барлык укытучыларны чакырдык. Безгә әле Казан, Яршаллы, Уфа, Туймазы, Ижаудан да бик күп кеше килде. Өстәвенә әлеге дәресләрне онлайн күрсәтәбез. Димәк, аны кимендә 250 кеше күрәчәк дигән сүз. Более 250 человек. Музыкант-педагогның дәресләрендә укытучылар да, студентлар да, укучылар да, хәтта әти-әниләр дә үзләре өчен яңалык ачмый калмады. Бик миңа файдалы булды. Чөнки мин беренче байс шапайны. И этот опыт миңа бик в дальнейшем кирәк була. Миру Марченко мы знаем, как она душевно занимается, качественно, профессионально с детьми. Я очень была рада. Мира Марченконы без беләбез. Аның ни дәрәҗәдә балалар белән шөгыльләнүен күреп сокланабыз. Бу юлы да аңа үз укучымны күрсәтә алуыма, Гөлиянең үз дәрәҗәсендә булган уңышларына бәя алуыбызга куанам. Мастерство на данном этапе творчества и от Миры Алексеевны получить консультации. Мондый укулар, алар бит инде еш булмый, бик сирәк. Ләкин шушы укуларда бала алган белем ул аңа алдагы тормышында бик зур ярдәм итәчәк дип уйлыйм. Мира Марченко Әлмәттә инде беренче кабат кына түгел. Аңа кадәр дә ул безнең талантлар белән аралашканы булган. Танылган музыкантны бигрәк тә музыка коллеятының материал базасы яхшыру һәм төбәгебездә Татнефть компаниясенең сәнгать үсешенә көчен кызганмавы сокландыра. Башкаручы да, аның укытучысы да, сойлаган әсәре дә музыка коралы булмаса бер тулкында булып матурлык тудыра алмый, ди ул. Я считаю, что на сегодняшний день вот эта материальная составляющая, вот, которая называется фортепиано, аккордеон. Минемчә, теләсә кайсы музыка уку йорты коралдан башланырга тиеш. Фортепианомы ул балалайка яки аккордеонмы сыйфатлы булуы хак. Чөнки музыка ул тавыш, ул мәхәббәт, ул матурлык, ул тылсым. Утында уйнап, балаларны тылсым тудырырга өйрәтеп булмый. Очень трудно учить волшебству детей, а волшебства сегодня не хватает.
Халыкара музыка сәнгате академиясында дәресләр моның белән генә тәмамланды. 11 апрельдә үз дәресләрен республиканың халык артисты Рем Урасинда бирәчәк. Рәдиф Янагманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1 февральда Луч телеканалында «Меняемся к лучшему» дип исемләнгән яңа проект старт алганын сезгә сөйләгән идек инде. Сезнең күз алдыгызда Луч телекомпаниясенең 7 затлы хатын-кызлары үзгәрүгә юл тоттылар. Төрле белгечләрдән белем туплап, тренировкаларда фигур өстеннән эшләп, проектның азагы килеп җитүе сизелмичә дә калды. Меняемся к лучшему проекты ярдәмендә телекомпания вәкилләре генә түгел, тамашачылар да үзләрен камилләштерү мөмкинлегенә ия булды. Гөлнара Аюпова һәм Зөлейха Расуева проект дәвамында бер-берсенә ярдәм иткәннәр. Я наконец-то научилась кушать кашу, которую с детства никто не любит. Мин ниһаять балачактан берәүдә яратмаган ботканы ашарга өйрәндем. Проектка кадәр кабакның шундый тәмле булуын белмидем. Яхшырак булу ул спорт яки ризык кына түгел. Без экскурсияләргә дә йөрдек. Син сәламәт булганда кәефең яхшы. Кәефең яхшы булганда тирә-юньдәге матурлыкны күреп аласың. А когда у тебя хорошее настроение, значит, ты замечаешь, сколько всего много красивого, прекрасного вокруг. Иң яхшы нәтиҗәләре булган катнашучылар Луч телекомпаниясенә һәм партнерларыбыздан бүләкләр алды. Самое главное, Сократ в IV веке еще до нашей эры сказал: здоровье не все, но все без здоровья ничто. Будем беречь здоровье друг друга, конечно. Сәламәт туклану һәм спорт сәламәт яшәү рәвешенең мөһим өлеше икәнен «Меняемся к лучшему» проектында катнашучылар тәгаен беләләр. Проект ярдәмендә һәрберсе төрле кыенлыкларны җиңәргә өйрәнде, кыйммәтле мәгълүмат алды. Благодаря проекту я побывала в тех местах, куда сама бы я не пошла. Это спортивные тренировки. Все равно было интересно очень попробовать себя в чем-то новом. И каждая минута, проведенная в рамках этого проекта, приносила большое удовольствие. Менә алар телекомпанияның зиннәтле вәкилләре. Алар сезнең игътибар астында фигура һәм сәламәтлекләрен яхшыртты. 2 ай эчендә сәламәт туклану һәм тренировкалар алып барды. Диетолог, психолог, косметолог һәм башка белгечләрнең киңәшләрен туплады. Алтынчы урында Рәмзия Аксанова, 5-нче урында Вероника Рябова, 4-нче урынны Олия Бейрамалова яулады. 3-нче урынны үзе өчен уңайлы ябыгу режимын тапкан кеше Светлана Антонова алды. Көчле, лаеклы көндәшләр белән мавыктыргыч көрәштә 2-нче урын алган катнашучы бик яхшы нәтиҗәгә омтылуын күрсәтте. От души поздравляю. Я знаю, как ты к этому шла, стремилась. 2-е место. Отличный результат. Беренче урын алган катнашучының үзгәреш юлындагы дәрт һәм максатчанлык беркемне дә битараф калдырмады. Результат налицо, спина прямая. Несмотря на то, что буквально за 3 дня до окончания проекта произошло такое событие, как травма руки, это не помешало ей даже с гипсом быть легче всех остальных. Поздравляю! Проектта катнашучылар яхшы нәтиҗәләргә ирештеләр. Энергия һәм эшкә җаваплы караш белән алар теләсә нинди кыенлыкларны да үтә ала. Чөнки хәзер алар бәхет һәм сәламәтлек үзләренең кулда икәнен төгәл беләләр. Алсу Нуриева, Айдар Кабиров, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мирас спорт сауыктыру комплексында 3-нче яшь исемле 12-нче спартакиада кысаларында йөзү буенча ярышлар узды. 100дән артык сәламәтлеген кайгыртып яшәүче актив тормышлы әлмәтләрнең спорт бәйрәмендә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. 20 оешмадан килгән 100дән артык пенсионер сәламәтлекне ныгыта, кәефне күтәрә торган ярышка җыелды. Катнашучыларның яшьләре төрле. Күңелендә гел 18 булган иң яшь катнашучыга 55. Йөзү барлык мускуллар һәм сеңгерләр өчен дә файдалы. Бөтен организмга тигез йөкләнеш булу авырлык бирми ди оештыручылар. Всегда радостно участвовать в соревнованиях. Это всегда драйв. Хочется занять какое-то призовое место. Әсхат Әхмәтшин салкын суда йөзеп чыныккан кеше. 25 ел дәвамында ул һәр көн бәкегә шума. Үзен профессиональ yüзүче дип санамый. Бары да алда әле ди. Тем не менее, каждый раз стараюсь. То есть плавание же это один из самых полезных видов физической культуры. Һәр чак тырышам. Йөзү иң файдалы физик культураларның берсе бит. Йөзү һәм техника минем әллә ни түгел. Өйрәнәм генә әле. Мин 65 кенә йөзәм һәм yüзәчәкмен. Бөтенегезгә дә шуны телим. Яхшы ярышлар, матур физик культура сарае шәп. Прекрасные соревнования, прекрасный дворец физической культуры.
здорово. Спартакиадан тышта колабыз пенсионерлары спорт белән актив шөгыльләнә. Бүген лаеклы ялдагы әлмәтләр өчен мираста барлык хезмәтләргә максималь 50% ташлама бар. Киләчәктә 50-гә якын пенсионер бушлай йөрерлек проект булдыру өстеннән эшлиләр. Вообще работа пенсионеров и людей пожилого возраста в Мирасе ведется давно, с самого открытия и по сей день. Пенсионерлар һәм өлкән яшьтәге кешеләр белән эш мираста спорт комплекс ачылганнан бирле бүгенгәчә бара. Алар йөзүдән тыш тернәкләндерү хезмәтләре белән куллана. Актив узын гомер үзәгендә һәм акваэробика белән шөгыльләнә алалар. 55 яшьтән узган кешеләр өчен аквафитнес юнәлеше бар. Пенсионерлар өчен күрсәтелә торган хезмәт күп төрле. Стель теннисы, тренажер залы. Разнообразие услуг предоставлено в нашем Мирасе. То есть это и настольный теннис, и тренажерный зал. Калабызның ветераннар советы рәисе Владимир Яшанин сүзләренчә, үзеңне физик яктан формада тоту һәм актив узын гомер белән яшәү өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. В это время говорим огромное спасибо нефтяникам за создание вот таких. Өлкән яшьтәге кешеләр өчен шундый шәп шартлар булдырылган өчен нефтчеләргә зур рәхмәт әйтәбез. Узын гомер белән яшәү ул ветераннарның озак яшәве. Мы говорим о долголетии, это и есть долголетие для ветеранов. Мөмкинлекләр бар икән, файдаланырга, үз сәламәтлегеңне кайгыртып яшәргә кирәк. Әлмәтнең өлкән буыны моның ачык мисалы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән саулашабыз. Исән-имин булыйк.